башкорт яшьтәре диңгезнең аръягыннан, Америка Кушма Штатларыннан, Голливудтан иң осыннан сезгә барыгызга ла зур сәлам. Бүген без дөньяның иң шәп актерларының береһе, башкорт батыры Хәбир Сөлейманов менән әңгәмә алып барабыз. Хәбир Сөлейманов 1980 елның 17 декабрендә Силәбе өлкәһе Аргаяш районы Илембәт авылында туган. Бүгенге көндә профессиональ бокс остаһы, Нью-Йорк чемпионы, бөтә дөнья бокс берекмәһенең, Төньяк Америка бокс берекмәләренең вакант титулын алучы, бөтә дөнья бокс берлегенең алтын билбауын яулаучы башкорт батыры. Бой хәлдәрең ничек туган һагынам? Хәлдәр яхшы, бигрәк һагынам. Монда башкорт һәйбәшүле бездә яшәп булмый дигәндә. Бүген шуның өчен бигрәк һагынам. Син монда исең? Лос-Анджелеста 2,5 һәм Нью-Йоркта 3,5 дигән. Нимәгә бокста хыялландың? Бәләкәй чактан ул бокс хыялландыңмы яки яйлап килдеңме бу? Бәләкәй чактан мин боксны килгәндә белмәгәнмен. Калага университетта укып башлаганда гына мин боксчымын. Яңа киткәнмен. Шуңа гына бокстан башлаган. Монда Нью-Йоркка күчкәндә генә без Хәбир Батман итеп килдек. Америкага боксман менен занятый. Безгә вакыты 24 яшь булган. Сез университетты тамамлап, монда Америкага килдегезме? 5 ел элек Хәбир һәм уның игедәк агае Сабир Нью-Йорк калаһындагы билдәле Мэдисон Сквер Гарденда үткән алтын перчаткалар дигән ярышта икеһе бергә чемпион исемен яулайлар. Игедәктәрнең финалга бергә барып итүе был бәйгенең тарихында булган тәүге хәл. Бәйгенең регламенты буенча тугандарга бер-беренә каршы хугышырга тыела. Шуңа күрә егетләрнең икеһенә лә чемпион исемен бирәләр. Миннән 2 сәгатькә алырак. Мин бер генә белмәй кем алырак. Мин алырак әллә ул алырак. Без гелдә иман бала чакта иде хугыша торган. Миңа ага. Кем кемдән 2 сәгатькә алырак? Кем кемдән алыр икән? Шуңа гелдә башка торган. Хәбир, амма һин бокс менән тагын ничә ел шөгыльләнергә уйлайһың һәм Америкага калырга уйлайһыңмы яки кайтырга уйлайһыңмы? Ничә ел? Ул бер айнан 5-6 ел тәҗрибә. Чемпион булып киткән алып Алай дөнья чемпионы. Ике иман. Син һәм кайтырга уйлайһың ди. Кайтырга уйлайм. Мин монда мен конечно бигрәк охшай. Лос-Анджелеста. Бигрәк охшай. Илля үзеңнең калага, үзеңнең алга, үзеңнең тугандарға катыйда. Бигрәк мөхәммәд. Хәбир Сөлейманов дөньяның иң көчле 10 спортчысы исемлегенә ингән. Рингка ул елән һәм камсат бүрек киеп сыга. Илһөяр, рухлы, үз милләте менән горурланган, туган телен яраткан Хәбирде бөтә дөньяла башкорт милли киеме буенча таныйлар. Бой, һин туган яктарыңа нишләйсең? Һуңгы тапкыр мин булганым августта 2010 елда. Хәбир Батмандың туена барып килгән. Үзең әле өйләнергә уйламаеңмы? Юк әле, уйламыйм. Иртәле. Амма көненә һин ничә тапкыр, көненә ничә сәгать бокс белән шөгыльләнәсең? Иртәнгелә сәгать 10-дан 1-гә чыгам, 3 сәгать. Ул гөлдә көндә иртәнгелә именно спортзалда булам. Сәгать иртәнге 10-дан 1-гә чыгам. Шуннан ахыр biraz yağlayacağım da saat 6'ga 3'e çıkıyorum. Şu an kişirak 6'dan 7'ye çıkıyorum. 7'den 9'a çıkıyorum 2 saat. Көне буе келіп шыға енді. Ял еткен вақыттарыңда ма неме эшлейсің? Ничек ял итәсең? Ничек ял итәм? Мен достарман көбінесе менің досман Александр Ковалев. Ол мен бик якын досым.
самый лучший друг, можно сказать. Шунман біз көбінесе u yerda men shunga yordam etaman, u menga yordam etadi. Shulay birga o'tkazamiz vaqt. Смелые доходят до мечты. Это бокс, а не игра, тут полно сюрпризов. Вместо боя, где судьба тебе бросает вызов. Если начал идти, то иди до конца. Вперед! Невзирая на титулы, лица, слова. Вперед! Һуңгы вакыт Хәбирҙе рингтагына түгел, ә Американың музыкаль каналдарында ла күрергә мөмкин. Ул үҙенең яҡын дуҫы АВК тигән сәхнә псевдонимын йөрөткән рэпер Александр Ковалевтың клиптарында төп ролдәрҙе башҡара. Александр, скажите, пожалуйста, что вас вдохновило на создание серии клипов с одним сюжетом, где главную роль исполняет Хабир? Вообще, изначально песню я написал, у Хабира должен был быть бой, и я решил просто посвятить одну песню, написать одну песню как раз про него, так как он является моим другом, и у него намечался очень ответственный бой за звание WBO, за пояс WBO, и я решил просто одну песню посвятить полностью, которая будет, то есть песню, под которой он будет выходить на этот бой. То есть я написал эту песню. В момент выхода на бой я ее исполнил в ринге, и к нашему общему счастью, то есть Хабир выиграл этот бой. И этот бой мы потом решили на эту песню отснять, то есть небольшой сюжет и небольшой клип. И так это все завертелось, то есть начался с Хабира, потом мы пригласили в этот клип плейбой-модель Виду Гуэра, то есть она общая знакомая наша. И то есть ребята посмотрели, сказали, сюжет какой-то немножко незавершенный, скажем так, попросили продолжение. И так вот начал наворачиваться. И в конечном итоге, в принципе, мы планируем снять фильм, который будет называться «В тени». В принципе, сценарий этого фильма уже есть, он написан, то есть сейчас стоит время, вопрос стоит, как быстро мы сможем это реализовать. То есть в этом фильме, в наших клипах используются прям фрагменты, будущие фрагменты из этого фильма. То есть по ходу сценарий, конечно, будет меняться, но в принципе первопричиной, вообще первым толчком послужил все-таки Хабир Сулейманов и его бой, так что вся эта история начала разворачиваться вокруг него. В принципе, не так. Тысячи слов. Вперед! И к любым испытаниям всегда будь готов. Вперед! Если начал идти, то иди до конца. Хабир, бергә вакыт тапканың өчен һиңа зур рәхмәт. Алла бирһә, дөнья чемпионатында һиңа җиңергә теләйбез. Җиңергә рәхмәт. Рәхмәт һәм һиңа бөтә башкорт яшьләреннән шундый бәләкәй генә бүләк, шундый футболка. Әйдә клипка. Рәхмәт. Төрле вакыт, төрле геройдар. Һәр вакыттың үҙенең геройы бар тиде. Горурландыра ла, илһамландыра ла ул. Диңгеҙҙең аръягында йөрөүенә ҡарамаҫтан, гел халҡы менән бергә булған Хабир Сулеймановты һис шикһеҙ хәҙерге замандың геройы тип әйтергә мөмкин. Һәм киләсәктә Хабир Сулейманов кеүек батырҙар күберәк булыр тип ышанабыҙ. Что я достойно жизнь пройду. Я постараюсь сделать смело. Возможно, не совершу, но знаю наверняка, я человеком проживу. Я постараюсь дойти, хотя, возможно, не дойду. Но знаю наверняка, что я достойно жизнь пройду. Я постараюсь сделать смело. Возможно, не совершу, но знаю наверняка, я человеком проживу.